Яшь кешене бәхетсез итәргә тиештеге кеше. Адам белән һава тапшыруында Татарстанның халык, Россиянең ат казынган артисты Наил Шәйхетдинов гаиләсе. Җәйнең матурлыгы күңелләргә күчә. Бүген без бакчада сөйләшергә булдык. Чөнки нинди генә затлы фатирлар да табигатьнең матурлыгын алыштыра алмый. Наил абый, дачагыз бигрәк матур җиргә урнашкан, кайсыгыз карый бу дачаны? Менә без бөтен гаиләбез белән карыйбыз. Бөтен Тинчурин театры белән. Сезнең барыгызның да монда түгелмесең? Безнең Тинчурин театрының монда күп артистларның бакчасы шушында. Шушындый матур урын бу. Менә килгән кешеләр әйтәләр, Кырым белән бер дәрәҗәдә дип әйтәләр. Кырымнан әйбәтрәк. Монда бит үзебезнең табигать. Шулай инде. Наил абый, монда сыерлар да йөри, сезнең дә сыерларыгыз юктыр бит? Юк, Аллаһка шөкер, ансыны карарга вакыт юк бит. Үстерик тә. Сыерларның файдасы күп инде шулай да. Былай да аларның файдасы бик күп. Шулай да менә Казанда яшәгәндә рәхәтрәкме, дачадамы? Дачада эштә күптер инде ансы. Идеяда инде рәхәт, монда да рәхәт, монда килгәч кайтасы килмәй, килгәнче киләсе килмәй, ничектер монда килгәч бер дә кайтасы килмәй. Наил абый, шулай да үзегезнең дачагызны кайсыгыз күбрәк карый, хатыныгызмы, сезме? Хатыным күбрәк карыйдыр дип әйтәм мин. Авыррак эшләрне мин эшлим инде. Калган вакыт-якларны бөтенесен ул эшли. Җәй буе монда Кызым да эшләшә, хәзер анагым эшләшә башлады инде. Инде анагыз да эшләшә дип әйтмәкче генә идем. Наил абый, шулай да Казанда рәхәтрәкме, дачадамы? Казанда рәхәтрәкме, бер вакытны Шәвкәт абыйдан сораганнар. Кая нишләп бакчадан кайтасың дигәннәр дә, Казанга ял итәргә кайтам әле дип әйтте. Монда килгәч моннан кайтасы килми. Менә шунысын хатыным да әйтә, балалар да әйтә, "Эй, тагы да әзрәк ял булсак, калырык" дип. Нигә шулай икән, Наил абый? Без бит инде табигатьтә үскән балалар. Мин менә 10-нчы бетергәнче авылда үскән. Аннан соң 2 ел колхозда эшләдем. Безнең өчен таш матурлык юк инде ул. Юк, миңа шуңа күрә агачтан салдым диде дә. Birinci katında, ikinci katında. Үзегез салдыгыз, әйме, Наил абый? Үзем дип инде туганнар булыштылар. Дидоль! Сен кызым Дидоль деме инде. Дидоль бит ул дедушка дигәнсез була, бабай дигәнсез була. Сен миңа дәвәти диген. Давати. Давати да татарча түгел инде ул давайте дигәнсез була. Менә карап торам, сез уйнаган рольләр барысында да сез менә уйнаган рольләрегезнең барысында да шундый шук образдасыз. Шук бабай образында. Тормышта да мондай сыйфатлар бармы? Тормышта да мин яшьтән кеше килдереп менә мәктәптә укыганда минем бер көнне газетка язганнар әле. Мәктәптә укыганда мин класста шыпырт кына балаларны килдерәдер идем. Укытучылар бит инде ачуланырга тиешләр хәзер. Ник алай итәсең ди. Син ана ел ачуланып та булмый бит ичмаса дип ышалар иде. Син ачуланып та булмый. Аннан соң үзләре дә кушылып киләләр инде. Мин шаян кеше тормышта булай идем. Хәзер алай түгелдер инде булмый. Наил абый, менә сез әйттегез, мин кечкенә чагында ук шулай балаларны көлдерә идем дип. Мин инде сорамакчы идем, артист булып туалар микән ул? Әллә артист булып укып, артистка әйләнәләр микән дип? Юк, артист булып туалар. Укып, белем алып, аны шифа итәргә дигән. Артист иратка хатын-кызлар бик яш гашык булалар. Наил абый артынан чабышы кызлар да булгандыр. Булгандыр инде, күп булды. Ничегрәк карадыгыз сез аларга? Яшь вакытта ничектер аның йөргән кызлары бар иде бит инде монда, әниләр әйтәләр, кызым ничегрәк дип. Мин әнигә бер нәрсә дә сөйләмим, теге белгәннәремне дә инде. Кешеләр бит кытырта, төрле кешеләр бар бит. Юри дә сөйлиләр. Юри сөйләүче булды, андыйлар да бик күп булды. Безнең Наил ул андый, повод бирмәде ул миңа андый теге нитә торган инде, борчыла торган. Biz bu dünyada rahat görmedik indi karşık. Ama tepe dünyada rahat yaşar biz. Koyan bilesin, belki biz cümle etme biz.
Öyle biz. Sen başta özüne qara da, anamına qara. Her günde men sana qarab düze. Sen bana qarab düzesen. Kim düze, şol üzmaq qalaga. Хатынның кем икәнен беләсең килсә, иренә кара. Ә инде иренең нинди икәнен беләсең килсә, хатынына кара диләр. Халык әйтсә, хак әйтә. Наилә бай, дөресен әйткән чагында менә хатыныгызны күргәч тә бик шаккаттым. Бигрәкләр дә яшь күренә, чыннан да беренче хатыныгызмы? Birinci hatınım, ben özüm 31'e жетip kire eğlendim. O minler 11 yaşka yaş. Ondan sonra irat eybet boğaç hatın yaş görüne o. Siz özünüzü şulay әйбәт дисез инде, әйме Наилә бай? Ansın hatından sırarsın. Ә сез ничә уйлыйсыз? Men özümçe min hatınıma hilaflık getirgenim yok. Siz шул дәрәҗәдә яшь күренәсез. Бу ирең шулай әйбәт булганнан Ирем әйбәт булганга. Әллә үзегез шулай караганда ничегрәк бу? Карау. Ирем әйбәт, Аллаһка шөкер, бер сүз әйтелмим. Акча алсак, акчаны кайтарып бирә ул миңа. Кайтарып бирсә, битте дисәм, яра битсә исәнлек кирәк ди. Нишәп битте дип сораганы юк аның. Миннән акчаны. Димәк, сез юкка барырга туздырмыйсыз, шуңа күрә сораганы юктыр аның. Бергә инде киңәшеп эшлибез бүтән эшне дә. Әйбер алсак та, үзеңә нәрсә алшый, шуны ал ди ул. Миңа бу кирәк дисә, без аны чыгабыз да икәү алабыз. Миңа лапа әйбәт ир нинди була ул? Әйбәт Наил төсле була. Gel hele, otur hele. Келмейме әлі? Әбі. Бұлай етіп шақырғаш, бұлай етіп. Нешік келмейсің енді? Нәрсе? İşini işlerimiz ansı. İşten korukkan yok. En başta özümüzün işlerini jaylı geldi. Ey Allah. Нинди өзіңіздің ішлер тағын? Sen lişni işler. Sen de yalğız. Men de yalğız. Мен нешләп ялгыз булыйм инде, Гайфи абзый? Бу йортта үзеңне ялгыз дип уйламыйсың, Аллага шөкер, монда бит коллектив. Bilen ben o kolektif diyen nersene. Sarık kötü gibi. Мыскыл итмә, Canğa yakın dost kire. Canğa, yürekke. Koşun koray, nik buyadın koşunu. Aş taşamıyım, şey deşmeyim, divana ittin başımını. Наилә бай, ул инде артист кешегә сәхнәдә бик күп тапкырлар мәхәббәт аңлатырга туры килә. Сәхнәдә, рольдә. Hayır. Шушы сәхнәдә уйнап мәхәббәт аңлату тормышта да ярдәм иттеме? Әйдик, хатыныгызга мәхәббәт аңлаткан чагында җөмләләрен сайлап торасы юк бит инде. Ятланган бит инде. O bit her bir kişiye ayrım әйтеләтергән сүзләр була. Бүтән кеше бер сүз сөйләп, ул аннан өйрәнгәнне сөйләгәч, ул аннан мәхәббәт булмый инде. Күңелеңдәгене сөйләргә кирәк. Шулай да яратам дигән сүзләрне еш әйткәнегез бармы? Мин яратам дигән сүзне вообще әйткәнем юк. Бөтенләй әйткәнегез юк. Юк, яратам дип әйтеп, ничек яратам дип әйтәсең инде кешегә, яраткан кешеңә. Аны үзе белергә тиеш, күңел белән сөйләргә тиеш. Хәзер инде сезнең хатыныгызга бер тапкыр да яратам дигәнегез юкмы? Юк, әйткәнем юк, нишләп әйтим инде мин аңа яратам дип, ул минем хатыным бергә тора белмәм. Син алайсаң өйләнешкәнче дип әйтик инде. Өйләнешкәнче без аның белән 2 көн танышып, 3 көн генә танышып өйләнештек. Танышып дим инде ул безнең авылны калгач мин аны беләдерим. Ну аның кем кыз икәнен беләдерим. Ничек шулай? Гаиләдән икәнен беләдерим. Шуңа күрә миңа аны очрады. Миңа өйләнергә вакыт җиткән, 31 тугач битәр. Аңа кияүгә чыгарга иртәрәк түгел имсең әле? Юк, аңа да 19 булган бит инде, миңа 31 булганда. Элек 19 яшь күп саналадыр инде, зур саналадыр инде. Нормально. Менә сез 2-3 көн генә йөреп өйләнешкәнсез. Яшь көн эчендә кияүгә чыктым мен. Ничек шулай тиз кияүгә чыгарга булдыгыз аны сез? Ошаган инде, значит. Мин әтиләр белән әнинең дә әйтешкәндә ишеткән юк, яратам дип. Алар кебек яратышып торган кешене мин белмим. Алар самауыр артында утырга чукыр ичәр сәгать сөйләшеп утыралар. Ничек инде алар яратышмаган дип уйлыйсың аларны? Әллә инде сүзләр табып сөйләшеп утыралар. Ул бит яратышу яратам дип әйтүдән тормый. Үзең аның белән менә яхшы мәхәлләмәдә булып,
Аның Гел күрәсе килеп тора. гел күрәс килеп тору. Теге мәхәббәт нәрсә дип әйтәләрсең әле. Иртә белән эшкә барасы килеп тору, кичкерен өйгә кайтасы килеп тору дип әйтәләр мисәл. Бу сүзләр сезгә туры киләме Исмәгыйль абый? Килә, Аллаһка шөкер. Эшкә дә барасым килә, өйгә дә кайтасым бик килә. Менә мин 3 көндә чыктым Наилга. Мин аны Яратырга өлгермәгәнсездер дә әле, гашык булырга. гашык булырга өлгердем, и мин аны яраттым. Ничектер сразу 3 көннән соң китте, 40 көнгә. Мин аны көттем. Ул мин аны мәхәббәт дип аңлыйм, потому что көттем, аннан мине кайтып алды. Ул мине котырттылар, кайтып алмас, аның хатыны бар дип. Ну мин көләйем тоже, аның икенесе бар, икесе алыр, энесенең берсе алыр әле дип. Шундый яшь кызны тормышка өйрәтү авыр булмадымы соң? Ал балалар алар тормышка. Без менә мин беренче класста укыганда уже безнең урман ярак түгел, бер генә километр кичкенә уфаллар арбасы белән үзем кисеп, үзем утын ташый торган кешем. Аларны да яшьтән сыер саварга өйрәтеп, бәрәңге казырга өйрәтеп, бәрәңге кырырга өйрәтеп, идән юарга, тәрәз юарга, бөтен нәрсәне юарга өйрәтеп үстерә. авыл балалары шулай инде. Өйрәнгәч, авыл баласының хәзер генә ул китте. Ялкаулык. Ялкаулык. Ипи ап керсә, кибеттән ипи ап керә алса, анда зур эшләгән кеше икән. Senin yanıma barıga bulamın. Dünyada mümkün bulmayan iş bulamı ne? Kuyruğa katla, sen benim batır gül varı tügül mü sen? Senin üstünde şunday kiyimler, Kiyimde para mı sen, yüzüme para? bunda şunday kiyimli ticariyeler. Sen beni ayırırsın indi. Ben seni öz kıbrımda divana döp küpreşittin. Sen beni korku ettin, nasıl değil? Elek ben divanayım, hazır sen divana. Nasıl değil? Olay bulgan şey beni ayırmışsın mı, nasıl değil? Dereceye bindim deyip, fatını ayırıp, fatını alıp butalarga başıma işek dikkat edildin öyle. Sen benim ömür itken yaratlan hatınımla basa. Bütün Dünya Tatar Koнгрессы кан кардәшләребез, милләттәшләребезне Бөек Каланың 1000 еллык юбилее белән котлый. 29 август көнне Казан Милли мәдәният үзәге каршындагы мәйданда 18 сәгатьтән 19-га хәтле 1000 яшәр Казан дип исемләнгән театральләштерелгән кичә, 19 сәгатьтән 22 сәгатькә кадәр бөтен дөньяга сибелгән татар талантлары катнашында зур концерт узачак. Шанлы Казанның онытылмас бәйрәмендә бергәләп ял итик, дуслар. Фонд «Туран» основан в 1992 году. Огромный вклад в формирование международного имиджа фонд внес своим участием в культурно-политических акциях Татарстана в различных странах, где наши коллекции живописи и декоративно-прикладного искусства воспринимались как портрет цивилизованного Татарстана. Мы возрождаем и развиваем производство изделий, изготавливаемых в соответствии с вековыми традициями татарского народа. Все изделия выполняются вручную, с соблюдением норм и канонов древних традиций. К тысячелетию города Казани мы с большим вдохновением создаем новый ассортимент изделий, показывающий живучесть и неувидаемость народных традиций современной жизни Татарстана. Дорогие казанцы и гости города, поздравляем вас с юбилеем города Казани, города мира, столицы татар и очага духовности. Поздравляем! Обувная компания «Идеал» поздравляет казанцев с праздником и предлагает жителям и гостям столицы более 1000 моделей обуви. Тысячелетие – идеальный повод для покупок мужской, женской, детской и спортивной обуви. Будь идеален! В каждой стране есть главная газета. У каждого города есть главное событие. Мы пишем историю вместе. Российская газета. Генеральный информационный партнер «Тысячелетие Казани». Hürmetli dostlar, 6 yaş sahnesi jay boyu devam etecek kilesi tapşırıda Kazan Müzik Училищесі hem onun jırşıları Damir Zakirov, Irina Ivanova, Yuliya Mazurova hem şair Niyaz Akmal.
Аквасалон «Экзотика» предлагает большой выбор отечественных и импортных аквариумов, пресноводных и морских рыб, экзотических животных, водопады, фонтаны, товары для животных, установку и обслуживание аквакомплексов. «Экзотика», Декабристов, 158. Артистны ниндидер бер роль халыкка таныта бит инде. Әйтик, менә Шөкәт абый инде Әлмәндәр бабай дип бөтен кеше, Равил Шәрәфиевны ачуланмасын инде бөтен кеше әҗәлди. Ничек уйлыйсыз, менә сезнеке кайсы? Миңа калса Хуҗа Насретдин кебек. Үзегезгә ничек тоела? Мин аңа кадәр дә рольләрем булды. Ул вакытта әле теге ниләр алучы нәрсә алалар әле. Язу автограф алдыралар бит инде. Алалар базарларда менә мин Актөбе Каратөбән уйнагач минең Туфан Миңнуллинның аннан Хуҗа Насретдин дә бик танытты. Хәзер менә Гайфи бабайны урамда чырап әйтәләр инде 7-шәр мәртәбә карадым малай, ну малай дигән булалар инде. Мин үзем алай юк диям, бик тапкыр карадым, бик ошады. Миңа гына шулай тоеламы соң ул, миңа калса сез гел шушындай шаян рольләрдә уйнадыгыз кебек. Җитди рольләр. Мин бер кызлар кешеләп йөри торган бер рус офицерын уйнаган идем. Мине урамда тотып, Наил уйнама бундый рольдә дип, уйнама мондый сиңа ярамый килешми дип, бик кабахат булып күренәсең дип, андый уйнама дип ыршалар. Шулай да андай рольне тудыру авыр булмадымы соң? Ул менә әйтәләр, шаян рольләрне уйный алган актер бик күп рольне уйный ала дип. Шаян рольләрне уйнау, комический рольләрне уйнау авыррак диләр. Наил абый, шулай да халык бит ул күнеккән була. Әйтик, сез җитди роль белән чыкканнан соң, тамашачы көлергә сәбәп кенә эзләп тора бит. Сәбәп эзләсә дә, аннан соң ул бөтенләй отвращениелар туганнан кешегә карата. Ул андый иттереп уйный алгач инде ул көлми аннан соң. Наил абый, шулай да андый тискәре рольләр уйныйсы килмидер, әйме? Yok, rollerden, min bit artist, rollerden türlüsünü oynayıp karar gerek. Değiştiğen evret var inan sonra. Ana aytamid, halk aytadır, oynama deyip ben deyini deyip. Parçak, tizgine küzdeni toplu gel. Var hele, tiz bul hele. Tiz bul hele. Tiz bul hele. Beni ortasında nersege kirek oldu sana kuzda be. Bir motor taş görüp yatadırayım. Bayronların görüp bitirip olmayı küzdüksüz. Yani eğer de eti kızıbırak gitse ul ezerek basıla. Eğer de yani kızıbırak gitse bizden eti basıla bile. Şankıralar bir-birisi bilen bir-birisini tuğlalatalar diye uylayım ben. Мен Нигел апа. Әмінә сіз әйтегіз, мен біраз усалырақ deyip, Наил абый белән чагыштырган чагында. Әни буларак та сез усалыракмы? Әни буларак шулайдыр инде, усалырактыр. Миләүшә алай син усал дигәне юк. Ирегезгә карата таләпчәнмисез? Таләпчән дип инде шул bir төрледер дип уйлыйм. Әйтик, ниндирәк әйберләрдә сез аны тәнкыйтьләргә мөмкинсез тормышта? Тормышта мен аны biz бергә белмим. Әйтешәбез дә шул бетә инде безнең икебезнең арада. Соң иң соңгы булып кем әйтәсең? Иң соңгы булып мин әйтәмдер. Әгәр дә мин аларга каршы менә алай булмый бит инде дисәм дә, алар бер-берсен яклап, әти дә әнине яклый, әни дә әтине яклый. Хотя ул вакытта әти килешмәскә, килешмәсә дә мөмкин. Ләкин синең алда күрсәтмиләр, минем янда күрсәтмиләр алар. Менә йорт эшләрендә булышасыңмы соң хатыныңызга? Buluşam, çay koyuyor, çayını alarga salıp içirip duruyor minemiş. Alar çay koynadı tizrek bol deyip beni futboldan ayırıp alarga çayı yasarga çakırarlar. Sen şulay şakırgaç acıyığız gelmiyor musun? Hazır İran'ın indi. Çayını binden başka senin koldan terne diye aldılar da indi. Hazır şu aldanıp çayını Yasemin diyeceğim. İrtege yağmur yağsa ormanga uzanğa varam. Yağmasa
Qırğa jесірге барам. Андый вакытта Алла буйырса дип әйтергә кирәк. Allah buyursa da buyurmasa da ikinin birisini işleyeyim indi. Her halde ikinin birisi bulur. Ya yağmur yağar ya yağmaz. Кегізде бір үк театрда ашисыз. Бірге кіші ауыр түгілмісің? Yok. Ауыр түгел. Бір-біріңе теге кеңешләшеп бірге эшлибез. Күзден ышқындырмайсыз енді Найла абыны? Yok, ничек ычкындырмыйм. Ул кыргар көнгә гастрольгә китә. Шулай да икең бір жерде эшләү ауыр түгілмісің? Икең бір жерде артист болып эшләсәң авыррактыр. Чөнки аның роль içinde кайгырга кирәк, үз роль içinde. Ә ул минем артистка булмагач, ауыр түгел. Не, киресенчә, әйбәт. Нәрсә сәбәтеннән Найла абыны? Нәрсә сәбәтмесең? Ул минем андагы тормышны да берип тора. Кайткач бәйләнергә барып калмый. Анда тормышны белә. Мин аны кем беләм? Менә шулай иттереп birimiz, ikimiz de bir yarı işleyimiz, ikimiz bir yolu yal etemiz. Мен менә читтән генә карап торам, Найла абый ул бик йомшак кеше. Найла абыны яклап чыккан чакларыгыз булдымы? Бик күп. Менә айрым әтиең турында нәрсә әйтер идең? Ниндирәк кеше ул чынлыкта? Без аны шул сәхнәдән генә беләбез инде. Әти безнең бик тыйнак кеше. Бик сабыр кеше ул. Ул сәхнәдәге белән әти тормышта бөтенләй икенче төрле дип уйлыйм мин. Ул дини кеше. Ул мәчеткә йөри, укырга, намаз укый. Әниең турында нәрсә әйтер идең? Әни безнең гаиләнең әти бәлки алай дип уйламыйдыр да инде, ләкин әни безнең гаиләнең бер терәге ул. Ул безне, без икебез дә актер булганга әти белән кыю кешеләр түгел. Менә безне этәреп торучы кеше кирәк. Безнең икебезнегә дә көч биреп торучы. Үз-үзебезгә ышаныр өчен безгә әни кирәк. Менә сезнең шундый чаклар буламы? Эх, менә хәзер кире 20 яшемә кайтсам дип. Шулай уйлаган чакларыгыз бармы? Һәм ни эшләр идегез? Yok indi, o vakitlarda uylap kaytarıp da olmuyor birinciden. İkinciden uzgan dışka salavat indi. Bulgan Siz demek andi yok bar hıyallarga verilmişsiniz? Yok, min hıyallana tırgan artist değil. Min şu rolünü birseler de deyip hıyallanmayayım. Neşiktir benim yüzüme şulay doğru kilemez. Mine şu rolünü bireler. Nişleptir. Min bana oynasamaydı, çıkın oynasamaydı deyip hıyallanganım yok. Çünkü tiyatro şunday mekanizm, anda mingine 45 artist. Anın her birisinin de oyuncu kile, her birisinin de главный oyuncu kileli. Bula mı, buldurala mı, yok mu? Hıyallanıp kuna birine, o özün bitirugine hıyallanıp verir artistka. Sen bilgenine kişi kararlılık yasap oynarga tırışırga teyiş. Kiçkine mi o, zor mu? Найла абый, demek anlamışa sizde gümmen tege künçülük kebek sıfatlar gümmen yok sizde. Bütünle yok. O turmuşta da yok mu? Turmuşta da yok. Ben şunday maşinamı sayı diyenim yok. Ben 60 yaşıma akabile gittiler. O bir yakşı maşina. Onun bilen bakşağa rahatlanıp girip bula. Birini tiyip kaytıp bula. Toruna kaytıp tuttu. Tim böyle kızım ceritte, üzüm ceritmeye işte kadar ifet. Eğer de muhırgatlarınız şunday zor iken engel, biz seni ikinci yerge uğraştırırız. Koya deyip. Halıq artistları hazırlaytırgan yerge. Onda yok uyurtu da var mı nimunda? Var. Men özümden şundan okuyum. Sınıf kursa okumayı, diploma iyi. Emine eti şundan zap kafedreyi bulur işte. Zapka? Halıq artisti. Dotsent. Eti. Sen bu kızı özümüzge alayım. Ne? Eğer tilegi bulsa, korarız. Minden param çıkmaz. Nişler? Men mektepte okuganda bir sahnege çıkıp baragaным var idi. Şundan nasıl? Şunu bilen bütün sözlerimni unuttum. İki yol şöpük bir kurqam. Zıgıra bir çılma başta güneş
şavam, iyi. Oğul gerekmez iyi. Oğul gerekmez iyi değil mi? Миләүшә, менә гадәти сорау, синең артистка булып китүеңдә әтиеңнең өлеше бармы, әллә үзеңнең теләгеңме? Мин артистка буласым килмәгән инде баштан. Нишләп? Мин 2 яшьтән йөргәнмен гастрольләргә, әти белән, әни белән, авылдан авылга, шәһәрдән шәһәргә, гостиницадан гостиницага, шуңа күрә арган булганмындыр инде. Ләкин театрдан башка нәрсәне күргәнем булмагандыр инде минем. Дөньяда бердән-бер профессия. Наилә абый, сез әти буларак та шулай йомшак кешеме? Каты дип әйтмәсем. Минем әти үземнең нирәге, строгырагы бик. Нуанарда мин куркып торады, белмим. Мин балалар алай куркып, хәзер андый заманда түгелдер инде. Мин әтидән куркып торады. Ул бер сүз әйтә күрмәсен ачуланды дип, ул миңа әйтеп куя инде. Син малай артист булдың хәзер. Тормыш нинди сәхнәдә кеше килдерсәң килдер, но тормышта кеше килдерәсе булмау. Син аны беләсең, нинди һөнәр икәнен беләсең. Шуңа күрә хатын кызга тагы да авыррак була диде әти. Әгәр дә сайлагансың икән, үзең әшисен дә, төшүсен дә үзеңә татырга туры килә дип әйтте. Менә шулай җөрәсәк ул. Миләүшә әни ди. Миләүшә әни ди ул гел. Никтер. Наил бабай, Миләүшә әни, мине гел әби ди ул. Ул һәр башка кешеләр сорыйлар, синең башка әниң бармы әллә дип, юк. Бүтән кеше әни дип җавап бирә дип. Мин генә Миләүшә әни дип әйтәм, Миләүшә әни матуррак була дип. Мәтәлсә китеп кил, ерак китмә. Яра. Мондай матур кызның исеме ничек микән? Исемең ничек синең? Әйт инде. Исемеңне әйтмисеңме ни? Айгөлме синең исемең? Ләйсәнме? Миләүшәме? Миләүшәме ни? Амы ни, түгелме ни? Син бердә сөйләшмисең икән бит. Миләүшә, әйт әле миңа, менә әбиең белән бабаң янында рәхәт. Сөмбел исемле. Сөмбел исемлеме син? Менә бит шулай дигәч кенә әйттең син. Сөмбел, шундый матур